Если вы все, то мы все. А? Да, сейчас по пути уже. Лен, еще раз скажи. Да, без разницы. Сәлем яшьтәр һәм яшь түгелдәр һәм бөтәһеле һәм башкаларны да бөтәһеле йыелган кунаклар, дуслар, кардәшләр, хәерле кич. Без Аргамак этнорок төркеме, кем безне белмәй, танышып үткәрәм. Башкорт халык уен коралларында уйнайбыз. Курай, думбыра, ятаган һәм башкалар рок юнәлешләре менән бергә кушып, заманса обработкалар эшләп, халык көйләренә һәм дә үзебезнең авторский көйләрне шулай дип иҗат иткән булабыз инде бүгенге көндә. Башкортларда да аңлаймы? Или лучше на русском? Хәзер үзебезнең кыскасы программабызны сезгә тәкъдим итәргә инде. Башкорт халык көе Сибай.